Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Ойзилә Батырханова. Бүген 18 август, пәнҗешәмбе көн. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көне телим. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1782 елның 18 августында Петербургта Петр I хөрмәтенә Медный всадник, Бакыр җайдак һәйкәле ачыла. 1845 елның 18 августында император Николай I указы белән Рус география җәмгыяте оеша. Шул нисбәттән бүген Россия географлары көне билгеләп үтелә. Башкалабыз Казан һәр вакыттагыча кайный. Бу ялларда безне берсеннән-берсе матур мәдәни программалар көтә. 19-20 августта Казанда Василий Аксеновның 90 еллыгына багышланган 15-нче Аксенов Фест юбилей фестивале узачак. Беренче тапкыр фестиваль 2007 елда үткәрелде. 15 ел эчендә Аксенов Фест Казан өчен генә түгел, илебез өчен зур мәдәни вакыйга әйләнде. Бу көннәрдә Татарстан башкаласында нинди чаралар планлаштырылган? Бу турыда тулырак Аксенов Фест фестивале әдәби-музыкаль кичәсенең оештыручысы Луиза Янсуар сөйләр. Луиза, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көннәр. Чынлап та Аксенов Фест һәр елдагыча киң колак җәя. Менә без инде әйтеп киттек, 2007 елда беренче тапкыр үткәрелгән әлеге фестиваль дип. Менә шул вакыттан алып нәрсәләр үзгәрде һәм гомумән сез традицияләргә туры каласызмы? Аксенов фестивале 2007 елда оештырылганда беренче тапкыр ул бит инде Казан мэры Илсур Метшинның инициативасы белән оештырылган иде һәм ул шулай ук Аксеновны үзенең туган җирлегенә Казанга кайтарып, аның тирәсендәге иҗади фигураларны, аның белән бергә еллар буе иҗат иткән дусларын да чакырып кайтаруга нигезләнгән иде. Һәм ул һәр вакытта әдәби, музыкаль юнәлеш белән барды, джаз белән үрелеп барды. Һәм әлбәттә инде башкаларның иҗатчылары, төрле журналларның редакторлары, әйдәп баручы тәнкыйтьчеләр һәм иҗади төркем белән кайткан, һәм Казандагы иҗади төркемнең бергә берләшеп, бер-берсе белән аралашып, ниндидер тандемнар тудыруга, проектлар тудыруга әверелде. Менә хәтта бер елны Ратушада узган кичәдә Октябрь журналының баш редакторы, Аксенов Фестның кураторы Ирина Барметова шундый идея белән дә чыккан иде: джаз һәм татар шагыйрьләре һәм рус теленә тәрҗемәләр. Ул елны презентация рәвешендә барды, татар шагыйрьләренең иҗатын тәрҗемә итеп антология чыгарылган иде, яңа заман шигърияте антологиясы. Һәм менә шушы вакыйгалар, алар аралашу форматында да, шул вакытта остаханәләр форматында да, бара ниндидер презентациялар форматында да, менә шул берничә көн эчендә Аксенов бит инде ул дөнья кешесе. Казанда татар мөхитенең башкаласы булган Казанда туган шәхес, аннан соң Мәскәү, башка шәһәрләр һәм дөнья буйлап Америка Кушма Штатларына да чыгып китеп, менә шушы дөньяны иңләгән кеше белән миңа калса бу Казанның ни дәрәҗәдә дөнья культурасында, мәдәниятендә эз салганы турындагы да фестиваль һәм шуңа күрә ул ел саен дулкынландыргыч булып үтә. Без инде алдан әйтеп киттек, Аксенов Фест 19-20 август көннәрендә башкалабыз Казанда узачак. Башкалабызда гына түгел, гомумән Мәскәүдә дә барачак. Анда телемоста булачак Коктебель белән һәм шул ук вакытта икенче бер без ял итәргә генә бара торган дөньяның шундый оҗмахтай почмагы Абхазиядә туып үскән язучы Фазил Искәндәр турында менә быел китап чыкты. Аның презентациясе да була. Шулай итеп, бу ничектер кешеләрне, шәхесләрне һәм әдәбиятларны бәйли торган берләштерә. Быелгы фестивальгә әйләнеп кайтсак, нәрсәләр булачак? 19 көн дәвамында программада анда әйткәнемчә инде төрле очрашулар, төрле характердагы чаралар каралган. Кайларда булачак ул? Монда китапханәдә дә булачак, китапханә бинасында да булачак, китапханә бинасында. Әлбәттә инде Карл Маркс мөштәри ишегендәге Аксеновның үзенең йортында да узачак. Кичен иң дулкынландыргычы булыр инде мөгаен Казан ратушасында звездный билет, йолдызлы билетны тапшыру һәм аңа багышланган
башланган кичә. Һәм 20 көнне без көтеп калабыз Ширеккүл паркында 19 сәгать 00 минутта башланачак шагыйрьләр белән һәм актерлар белән шундый әдәби музыкаль кичә. Бу чырлар арасында йөрү, алар чырына безнең чырдан сәлам һәм шулай итеп безнең чырга аларның калдырган сүзләре, яшәү кагыйдәләре менә шулар турында уйланырбыз. Саф һавада җәйге матур бер кичтә көтеп калабыз. Керү ирекле дип әйтергә кирәк. Керү ирекле, әйе. Чынлап та менә Василий Аксеновның инде әдәбиятта калдырган мирасы турында да әйтеп китсәк иде. Аксеновның әдәби мирасы турында без инде монда 2-3 минут эчендә генә сөйләшеп бетерә алмабыз, билгеле. Миңа калса, менә аның калдырган мирасын, аларның чырында калдырган изне безнең үзебезнең әдәбиятта да күрергә була. Безнең бит инде 60-нчы елларда шулай ук киң мәйданнарны тотып, нәкъ менә шул анда да 60-нчы еллар иҗатының кайнап бездә дә менә Равил Фәйзуллиннар, Рәдиф Хаташлар чыраймы? Алардан соң килгән Зөлфәтләр, Мөдәрисләр чыра. Ул шундый әдәбиятларның үрелеп бер-берсе белән параллель баруы һәм шул ук вакытта зур бер магистральга чыгуы дип әйтер идем мин аны. Һәм менә бүгенге көн шагыйрьләре белән дә исәпләсәк, без әлбәттә ул чорга әйләнеп кайтабыз. Әлбәттә без үзебез өчен аларның яшәешеннән дә ниндидер дөньяга карашларыннан да ниндидер нәтиҗәләр чыгарабыз, үрнәкләр алабыз. Бер елны менә хәзер дөрес кенә төгәл генә әйтә алмаска мөмкинмен. Булатханов 2018 булырга тиеш һәм Воронеждан килгән бер бик талантлы шагыйрь звездный билет алган иде. Аларның шундый әйткән сүзләре бар. Безнең өчен бу намус, аларның чырының намусы һәм без дә аларның чырына тоташабыз дигән билге звездный билетны алу һәм шулай ук зур әдәбиятка чакыру дип, менә аның әле шул мәгънәсе дә бар бит. Демәк инде тагын бер тапкыр искәртеп әйтәбез, 19-20 август көннәрендә Аксенов Фест фестиваленә рәхим итегез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Луиза, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та без инде барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Чакырабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алдагы минутларда без сезне Татарстанның сынлы сәнгать тарихында үзенең кабатланмас исен калдырган шәхес, уникаль оста Әхсән Фәтхетдинов иҗаты белән танышырга чакырабыз. 2016 елда Түбән Кама шәһәренең гаҗәеп матур табигатьле урынында Кама елгасы яр буенда Әхсән Фәтхетдинов музее ачылды. Бу Түбән Камалылар һәм шәһәр кунаклары өчен зур бүләк булды. Көн, хөрмәтле тамашачылар, без сезне бүген әкият иленә сәяхәткә чакырабыз. Менә инде 6 елга якын безнең Түбән Кама яр буен шушындый гадәти булмаган бина бизәп тора. Кай вакытта аны безнең шәһәребезнең энҗесе дип атыйлар. Бина эчке яктан да, тышкы яктан да бик матур. Бу бина безнең халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов Сарим улы истәлегенә багышланган. Әхсән Сарим улы Фәтхетдинов 1939 елның 7 июнендә Чирмешән районы Урман асты Үтәмеш авылында туа. Һөнәри белемне ул Түбән Тагил педагогия институтының сәнгать графика факультетында ала. 1969 елда Татарстанга кайта һәм 30 елдан артык Түбән Кама шәһәрендә яши һәм иҗат итә. Әхсән Фәтхетдинов ул рәссам, сынчы, нәкышчы, агач уймалар остасы. Ул Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Ул Россия һәм Татарстанның рәссамнар берлеге әгъзасы. Әхсән Фәтхетдинов үзенең иҗаты белән татар халкының җанын ачып бирә ди аның турында сәнгать белгечләре. Чыннан да, ул тудырган рәсемнәр һәм агач скульптуралар һәр кемне татарның рухи дөньясы белән таныштыра. Ул көннәр буе ялгызлыкта, үз-үзе белән сөйләшә-сөйләшә иҗат итә иде дип сөйли аның турында замандашлары. Агачларны ул бармакларына сөял чыкканчы эшкәртә торган булган. Ул шулай итеп аларны иркәләгән.
Ияләр циклы Әхсән Фәтхетдинов иҗатының югары ноктасы. Әлеге сериядагы эшләре өчен ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Кем соң ул ия? Ияләр образы ислам диненә кадәр булган тәңречелек чорына карый. Әхсән Фәтхетдинов ышануы буенча һәр нәрсәнең үз иясе бар һәм кешеләр аларга яхшы мөгамәлә күрсәтергә тиеш. Әхсән Фәтхетдиновның бу композициясында 60 ия бар. Ул әйткән, бу мин һәм минем ияләрем дигән. Бу ияләр сезгә барыгызга да ярдәм итәчәк дигән. Әхсән Фәтхетдинов бик күп татар фольклоры китаплары, әкиятләр укыган. Һәм ул монда шушы ияләрне, шушы образларны очраткан, һәм инде аның соңыннан бер артлы эшләре туып торган. Ул аларны иң беренче айрым-айрым итеп иҗат иткән, һәм инде соңыннан аларга моңсу булмасын өчен, аларга иптәшләр булсын өчен, аларны бөтенесендә шушы зур эшенә җыйган. Булып тора сәнгать. Әхсән ага бер кайчан да агачларны кисмәгән. Ул кирәкмәгән, шире беткән, инде яна башлаган такталарны, бүрәнәләрне, агачларны урамнан, урманнан, су буйларыннан эзләп табып, аларны эшкәртеп, менә шушындый матур рамалар ясаган. Әхсән Фәтхетдиновның сынлы системасында төрки фольклорның төрле чыганакларыннан алынган мотивлар, шәрык әдәбияты, Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Рауил Фәйзуллин шигърияте үрелә. Мәсәлән, ул Рауил Фәйзуллин шигырьләренә иҗат ителгән рельефлы скульптуралар төркемен төзи. Ул татар халкының кире кайтмас югалтулары, азаплары белән сугарылган. Кабер ташлары, зират. Зиратта кешеләр генә күмелмәгән. Анда халыкның тормышка ашмаган хыяллары да күмелгән. Кемдер шигырь язып бетермәгән, кемдер җырын җырлап бетермәгән, кемдер сүзен әйтеп бетермәгән. Җанын бушатырга теләп, Әхсән Фәтхетдинов дусты, шагыйрь Рауил Фәйзуллинга хатлар яза торган булган. Соңрак бу хатларны Рауил ага Әхсән хатлары исеме астында бастыра. Чынлыкта аларны хат дип атап та булмый. Бу рухи көндәлек. Анда көндәлек гади күренешләр түгел, уйлый белүче кешенең җан авазы, тирән фикерләре тупланган. Әхсән Фәтхетдинов Равил Фәйзуллинга 60-ка якын хат язган. Һәм инде менә Равил Фәйзуллин әйтә, ул хатларны машинада бастыргач, бер хаты 60-70 биткә кадәр җитә дип әйтә. Әхсән ага шулай ук атларны сүрәтләргә яраткан, бигрәк тә аларның моңсу күзләрен. Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов музее ачылгач, безгә кунакка аның хатыны Таисия Дмитриевна килгән иде. Һәм ул шундый сүзләр әйтте. Кызганычка каршы безнең балаларыбыз булмады. Ләкин менә бу эшләре, бу иҗат җимешләре ул аның балалары. Һәм менә ул бик шат булыр иде. Аның балалары шундый матур, йортлы булганга. Дөньяны үзгәртәсең килсә, үзеңнән башла дигән бер акыл иясе. Эш гамәлләребез үрнәк булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.